Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин вассалату вассаламу аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Һәр барча мактау Аллаһ Тәгалә булса иде. Аллаһ Тәгалә һәрбер гамәлләребезне кабуллардан кылса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле райондашлар, мөселман кардәшләребез. Менә сөенеп алган Рамазан айларыбыз да төгәлләнде. Аллаһ Тәгалә инде барлык гамәлләребезне кабуллардан кылып, тоткан уразаларыбызны, ифтар табыннарыбызны, таравих намазларыбызны, барча гыйбадәтләребезне кабуллардан кылып, киләсе Рамазан айларына да Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә саулык, сәламәтлек белән, җан тынычлыгы белән, күркәм гамәлләребез белән ирешергә насыйп булса иде. Барыбызга да, тәнебезгә дә сәламәтлек, җаныбызга да сәламәтлек, гаиләләребезгә тынычлык, балаларыбызның, оныкларыбызның тәүфыйклы догачы булуларын Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә алдагы көннәребездә исәнлектә, саулыкта, Аллаһның кушканнарын үтәргә, тыйганнарыннан тыелырга, сөекле бәндәләр булырга барыбызга насыйп булса иде. Барчаларыгызны Ураза гаете белән тәбрик итәм.